به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкау алабыз. Нәрсәләребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк, һәм шаһитлык бирәм, Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм, Аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйт якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте белән без инде Рамазан айларына якынлашабыз. Ике айдан әзрәк вакыт калды һәм Рамазан ае килеп җитәчәк. Без менә шушы айга инде ул килеп җиткәнче генә түгел, ә ул килгәнчә кадәр, Рамазан ае кергәнчә кадәр инде әзерләнә башларга тиешлебез. Һәм инде белгәнебезчә, Рамазан ае ул шундый ай, ул айда Коръән иңгән. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Шәһру Рамазан аллази унзила фихил Куръан. Рамазан ае ул шундый ай, анда Коръән иңгән. Ягъни Рамазан ае ул Коръән ае. Һәм без инде менә шушы Коръән аена инде әзерләнергә тиешлебез. Инде барчаларыбыз да тырышабыз Рамазан аенда Коръән укырга һәм башка изге гамәлләр кылырга, чөнки Рамазан аенда кылган гамәл-гыйбадәткә Аллаһ Тәгалә күбрәк әҗер-савап бирә. Һәм шуларның берсе һәм зикерләрнең иң яхшысы, Аллаһ Тәгаләгә якын якынайта торган гамәлләрнең берсе, ул инде Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен, Коръәнне уку. Бүген сүзебез менә шушы Аллаһ Тәгаләнең китабын уку турында, аны ятлау турында, аның белән яшәү турында булачак. Инде белгәнебезчә, Коръән ул Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә иңдерелгән, безгә мөтәвәттир юл белән ирешкән һәм намазда, намаздан тыш укып, аның белән гыйбадәт кылына торган Аллаһ Тәгаләнең сүзе булып тора. Аллаһ Тәгалә Коръәнне үзенең соңгы пәйгамбәренә иңдерде. 23 ел дәвамында. Кешеләрне хак юлга, дөрес юлга күндерер өчен һәм наданлык караңгылыгыннан иман яктылыгына чыгарыр өчен. Коръән кешеләр өчен бик күп файдалы һәм яхшылыклар, яхшы булган, кирәкле булган нәрсәләрне үз эченә алган. Кем аны укыса, аның турында фикер йөртсә һәм аның белән гамәл кылса, ул бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешәчәк һәм бәхетле булачак. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Иннә һазәл Куръәнә яһди лилләти һия аквам вә юбәшширәл муъмининәлләзинә йәгъмәлүнәс-салихати әннә ләһум әҗрән кәбира. Бу Коръән иң хак һәм туры булган юлга күндерә. Һәм изге гамәл кылучыларны, изге гамәл кылучы мөэминнәрне бөек әҗер белән шатландыра. Ягъни Коръән ул безгә рәхмәт буларак, зикер буларак, шатландыручы буларак безгә иңдерелгән. Кем аның белән гамәл кылса, кем аны укыса, кем аның буенча яшәсә, ул инде бәхеткә ирешәчәк бу дөньяда да, ахирәттә дә. Имам Әхмәдтә китерелә, Умар радыяллаһу анһу хәлиф булган вакытта Нәфиа ибн Абдул-Харис дигән кешене Мәккәдә әмир итеп билгели. Һәм бервакыт аны Асафан дигән җирдә очраткач, сорый, Син Мәккәдә үзеңнең урынына, урыныңа кемне калдырдың? ди. Ул әйтә, Ибн Әбди дигән кешене, ди. Умар радыяллаһу анһу сорый, Кем соң ул? дип. Ул әйтә, Ул безнең элекке колларыбызның берсе, ди. Һәм Гомәр радыяллаһу анһу аннан сорый, Син элекке колны башлык итеп калдырдыңмы? дип аптырап сорый. Һәм ул әйтә, Йә мөэминнәрнең әмире, ул Аллаһның китабын укучы, фарызларын, фарызларын белүче казый, дип әйтә. Һәм шуннан соң Гомәр радыяллаһу анһу әйтте, Чыннан да, Расулуллаһ салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Иннә лилләһ, инналлаһа ярфәү биһазәл китаби әкъвамән вә ядау бихи ахарин. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бу китап белән кайбер кавемнәрне күтәрә һәм кайберләрен төшерә дигән. Коръән белән гамәл кылучыларны Аллаһ Тәгалә күтәрә, ә аны калдыручыларны түбәнсетә. Шулай ук ахирәттә Аллаһ Тәгалә Коръән укучыны җәннәт дәрәҗәләрендә күтәрәчәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Юкалю ли сахибил Коръән, икра вартаки вараттил кама кунта тураттилә фид дөнья. Укы, Коръән укучысына әйтеләчәк ди. Укы һәм күтәрел, дөньяда укыган кебек. Синең соңгы урының соңгы укыган аятең белән булачак дигән. Башка бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Икра'ул Коръән, фә иннәһу я'ти яумәл кыямәти шәфи'ан ли асхабихи. Коръән укыгыз, чөнки кыямәт көнендә ул үзенең укучылары өчен шәфәгатьче булып киләчәк. Коръәннең шәфәгате кабул булган шәфәгать. Ул шундый бәхәсче, кем кемнең белән бәхәс кылса ул, аның бәхәсе кабул ителә. Кем аны алдында тотса, ягъни аңа иярсә, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелса, ул аны җәннәткә кертә. Кем аны артына, артында калдырса, ягъни аңа иярмәсә, гамәл кылмаса, ул җәһәннәмгә эләгә. Госман разыяллаһу анһу бер кабер янына басып шулкадәр нык елаган, хәтта аның сакаллары юешләнгән. Һәм аңардан сораганнар, Син җәннәт һәм җәһәннәмне искә алганда болай каты итеп җыламыйсың, ни өчен бу кабер кырында каты итеп елыйсың дип сораганнар. Ул әйткән, Мин Аллаһның илчесен салләллаһу галәйһи вә сәлләмнән ишеттем, кабер ул ахирәтнең беренче баскычы. Кем аның газабыннан котылса, аның киләчәге җиңел булачак. Әгәр дә котыла алмаса, киләчәге тагын да авыррак булачак, дигән. Инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде кабер газабыннан котылырга ярдәм итә торган бер сәбәпләрдән әйтеп, безгә әйтеп калдырган. Коръәндә шундый сүрә бар ди, Кем аны укыса, ул кыямәт көнендә, ягъни каберендә газаптан азат, ягъни Коръән укыган Коръәне аңа шәфәгать кылачак дигән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Иннә суратан фил Коръән сәләсүнә ая шуфиат шәфәгать ли раҗулин хәтта гуфира ләһ. Вә һия тәбәрәкәлләзи биядиһил мулк. Чынлыкта, ди, Коръәндә 30 аятьле сүрә бар, кем аны укыса, ул аның өчен гөнаһларына гафу ителәчәген сорап, шәфәгать кылачак, дигән. Халид ибн Мәгъдән рахимаһуллаһ әйткән, Бу сүрәне укучыга кабердә ул шәфәгать кылачак һәм әйтәчәк, Йа Аллаһ, әгәр мин синең китабыңда булсам, кабул ит шәфәгатемне, кабул итмәсәң, мине сыз аннан, дип әйтәчәк, ди. Ягъни, шушы сүрәне без укысак, һәм шулай ук бүтән сүрәләрне укысак, безгә инде Коръән кабердә дә һәм кыямәт көнендә дә шәфәгать кылачак. Инде әйтелгәнчә, Коръәннең шәфәгате ул шундый шәфәгать, ул кабул ителә торган. Ул яклап чыга икән кешене, инде ул Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән әлбәттә инде аның шәфәгатен кабул итә. Һәм ул кеше иншаллаһ котылачак. Инде бар. Әгәр кеше шуларны үтәсә, ул аңа шулай ук файдалар китерә. Иң беренче әдәпләреннән ул тәһарәтле булу, хак урында булу, чиста кием кию, исле май сөртү, кыйблага юнәлү, тынычлык һәм Аллаһтан курку хисе белән уку, аятьләрнең мәгънәләре турында фикер йөртү һәм тәэсирләнү, биреләчәк нигъмәтләр, җәннәтләр турында аятьләрне укыганда шатлану, аларны сорап дога кылу, газап, җәһәннәм уты турында аятьләрне укыганда алардан Аллаһ Тәгаләгә дога кылып сыену, Аллаһ Тәгалә алардан коткаруны сорау. Әгәр кеше менә шушы әдәпләренә туры китереп укыса, шуның сәбәпле аның иманының көче артачак. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Иннәмәл муъминуна алләзинә иза зукираллаһу вәҗиләт кулубухум вә иза тулият аләйһим аятуху задәтһум иманан вә аля раббиһим йәтәвәккәлун. Хак мөэминнәр шулардыр, кайчан Аллаһ зикер ителсә, күңелләре йомшарып, Аллаһтан куркырлар һәм һәркайчан да Аларга Аллаһның аятьләре укылса, ул аятьләр аларның иманнарының көчләрен арттырыр, ди. Һәм алар Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылалар. Кем дә кем Коръән укуны, аның белән гамәл кылуны калдыра икән, һәм гомерен дөнья эшләре белән мәшгуль булып, Коръәннән хәтта кечкенә аятьләрен дә, кечкенә сүрәләрен дә ятламыйча үткәрә икән, Әлеге кешенең йөрәгендә бозыклык булырга мөмкин, бозыклык җыелырга мөмкин. Чөнки Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм Коръәнне ятламаучыларны җимерелгән йорт белән чагыштыра. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Иннәлләзи ләйсә фи җәүфиһи шәйъун минәл Коръән кәлбәйтил хариб. Кешенең кешедә ди, Коръәннән бер нәрсә дә булмаса ди, ягъни эчендә бер әйбер дә булмаса ди, ул җимерелгән өй кебек булачак дигән. Ягъни күз алдына китерегез, кеше яшәми торган җимерелгән өйдә нәрсәләр була. Шулай ук әгәр кешенең күңелендә ятланган сүрәләр булмаса, Ул шундый йортка охшаган була. Шуңа күрә безгә инде омтылырга кирәк, күбрәк ятларга, күбрәк укырга һәм шуның сәбәпле инде Аллаһ Тәгаләгә якын булырга. Аллаһ Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай ук Коръән белән мәшгуль булучы, һәрвакыт Коръән укучы кешеләр турында әйткән, Иннә лиллаһи әһлинә минән-нәс. Чынлыкта, ди, Аллаһ Тәгаләнең кешеләр арасында әһелләре бар дигән, ягъни якыннары бар дигән. Сәхабәләр сораганнар, кем соң алар, я Аллаһның илчесе, дип. Ул әйткән, Һум әһлул Куръән, әһлуллаһи вә хассатуху. Алар, ди, Коръән әһелләре, алар Аллаһ әһелләре, Аллаһка аеруча якын, хас булган кешеләр дип әйтә. Шуңа күрә дә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең сәхабәләре ярыша-ярыша Коръәнне ятлаганнар һәм өйрәнгәннәр. Чөнки Коръәнне өйрәнүче, аны ятлаучы, аны укучы бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһка якын булучылардан, күп, бик күп әҗер-саваплар алучылардан булачак. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да күңелләребезне Коръән белән бәйләп, Коръәнне һәрвакыт укып, аның белән гамәл кылырга насыйп итсә иде. Кирәкле, файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга насыйп итсә иде. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннәһу.